Сәлем, сәлем. Сиңа да сәлем. Ә сиңа шәй ішіп утыручы тамашашыма икіләтә сәлем. Бүген 15 декабрь шәй көне, дуслар. Сине һәм сине әлеге байрам белән котлыйм. Ә менә сине, кахва яратучыны котламыйм, чөнки әйтеп узганымча, шәй көне бит. Җырчыларыбыз салкын кышкы кичләрдә шәй эчәме, шәйгә ничә кашык шикәр сала, бәлки алар кахва яратадыр. Хәзер белербез. Шулай итеп, узак сузмый, без башлыйбыз. Дуслар, тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Әлеге клипны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап китик. Бик еш күрәм сине төшләремдә, кулың сузып миңа киләсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Үткәннәрне уйлап моңсуланып, искә төшерәсең, күрәсең. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Сагынуыңны беләм, ләкин инде юллар ябылган. Барлыгың бүген җаннарыма сагыш уты булып ягылган. Тадам! Гадәттәгечә сезгә өр-яңа табадан төшкән клип тәкъдим итәргә ашыгам. Игътибар экраннарга. Бигрәк матур хатын кызның бәби көткән мәлләре, әниләрдә, бәбиләрдә гүя дөнья ямнәре. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны яратканга өлгерәләр, бәби көткән әниләр. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Күңелләр тулы сөенеш, йөрәк тулы ярату, хатын кызны кешелек итә, бала өчен җан ату. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Бала тавышлары белән шатлык тулсын өйләргә, насыйп булсын һәммәбезгә бишек җырын көйләргә. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, мәхәббәт җимеше безне бәхетле итәрбез әле. Бәби көтәбез әле без, бәхет көтәбез әле, кызыбызны, улыбызны бәхетле итәрбез әле. Уңган тырыш җирләребез яхшы әти булырлар, улым
Киләсе резидентыбыз Илсаф, җырчы шәй, кахва ягыннан әлләни таләпчән түгел икән. Сөтле дә, сөтсез дә эчә алам ди. Баллы ризыкларны бик яратмыйм, шәйне татарлар кебек коры гына эчәм ди. Экраннарда Татарстанның атказанган артисты Илсаф. Şaba poyuz Aşkın avul senin yanına Vagonlardan al da yürek şaba Dikkatine karşı algına Vagonlardan al da yürek şaba Dikkatine karşı algına Şillerden aşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sima kaytar yollarımda Şakırımlarını sanap şaba poyuz Kara şiller bilen uzlaşa Yazma şillerine karşı tarı Senin yanına kaydı barışı Yazma şillerine karşı tarı Senin yanına kaydı barışı Şillerden aşamalga tiksinga senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sima kaytar yıllarımda Tatlı tuğtalışka taba Şaba poyuz mini utarda Emedi bir senin mehabbeti Azan yollarımı kıspardı Emedi bir senin mehabbeti Azan yollarımı kıspardı Şillerden aşamalga tiksin senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sima kaytar yollarımda Şillerde yaşamalga tiksin senin yanga minse yok kanatında Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sima kaytar yollarımda Dik yeşil otlar yana bәхет diline tava sima kaytar yollarımda Диана Тажидинованың бір иртәсе дә кахвасыз узмый, уянып китәр өчен менә дигән әйбер. Көн дәвамында бергамотлы, төрле үләннәр кушылган шәйләр эчәм дип уртаклашты безнең белән җырчы. Диананың коды 192. Шушы кодны 1320 номерына топ клип сүзе белән язып, җибәреп, кахва яраткан җырчы өчен тавышлар юлый аласыз. Эх, Диана, нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез, пан Сверналыч? Менә таныш бул. Мода
Муде, как тебе? Мударис. Да, мудерис. Ул режиссер. Барга зауылға. И нормально киген. Güller bulup üser idim, şiller bulup iser idim. Hallerime körür bulsan, dingizler geçer idim. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Фәнис, Фердинандович әйте бит. Гафу ет, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунысы хәзер модны. Özünü denik bilmiysin sen, gözlerimden görmiysin sen. Yüreğine de bulsa da düşünme görmiysin sen. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Hıyalımda sine girdim, gerek tügel mina büden. Kanadılanıp yerimi kökten, gönlümden seni kökten. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Вот это я понимаю, современный подход. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Mehabbet köpürlerinden barlaşa batılı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Seyudunu söndürmişe, ömürge saklı gale. Ömürge saklı gale. Хит. Дина һәм Рафаэл Латыповлар гаиләсе дә бу яктан әллә ни сайланып тормыйлар. Чәйгә дә, кахвага да карашлары бер, ләкин күбрәк чәй эчәбез. Кахва сәламәтлеккә зыянлы бит, диде Дина апа. Bir yılmayıp qaradın, qaradın nige? Partayıp min gaşıkman, gaşık yüzüne. Ömür ütse de, şallar terse de, üzünü siyem, partlık jitse de. Ömür ütse de, şallar terse de, üzünü siyem, partlık jitse de.
gitse de Turmuşumuzda bizim suyu yaltını Yep yeşerli günler Bakıp dügelimi Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü süyen Varlık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü süyen Farklık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü süyen Farklık gitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzüngü süyen Farklık gitse de Fazlıyevlar gailesi kübrek şey işe, üyde vakitte şey yanına türlü ballı rizıklar pişirge tırışam dedi Alsu Fazlıyeva. Andi vakitte bizni de şakır Alsu. Biz her vakit kilerge riza. Babay, ne işin bizning avulni boylar sardarani deb ataganlar? Ne işin mi? Şol tarixlardan görünne senin atamaların Mirasqa baysin avulum qadrli tuğan yağım Dünyanın bir pişmağında Cennetey tabiatili Tuğan avuluğa mehabbet Bileb algan yürekini Bayılar serdegenim Bulunlarda güllerin Canlar şifa dava bilen Muzine şişmelerin Bayılar serdegenim Sinde yaşlık izlerim Bağlar şahnın sokmakları Her günün azizleri Şi düşmez iniş boyunda Ziriklerinin şavlavın Sağlıp kaytam kuğan avlım Dağlı ormanların Bir yılğası su boyunda Üsken dal direkleri Ovalımның saf havası Küdere küngüllerini Bayılar serdegenim Bulunlarda güllerin Canlar şifa dava bilen Muzine şişmelerin Bayılar serdegenim Sinde yaşlık izlerim Bağlar şahnın sokmakları Her kimnin azizleri Ömürge sinde bitter şalkım İyi kişiler avlı deyip Batırga birdir hakkım Menip sere tağlarına Kış alam sina qaytqaş Tuğan avlını unutmay Yaşıkşı eyde yaqtaş Bayılar serdegenim Bulunlarda güllerin Canlar şifa dava bilen Muzide şişmelerin Bayılar serdegenim Sinde yaşlık izlerim Bağlar şahnın sokmakları Her günün azizleri Bayılar serdegenim Bulunlarda güllerin Canlar şifa dava bilen Muzide şişmelerin Bayılar serdegenim Sinde
Uşaqның soqmaqları Hər günün əzizləri Yemli Türkümü kızları şeyde, kahvede, kapuçino da içerler. Lakin 1 gram şeker salmışa. Figura bozuladı kızlar. Min de şeyini de sunu da şekersiz içem. Lakin figuram barabir 90-60-90 tugul. Kızlar, serenide. Sanduğaş sayrap su eşe kızıl gül arasından Sanduğaş sayrap su eşe kızıl gül arasından can Düzkayım min sanduğaş seni koyam Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam can Düzkayım min sanduğaş seni koyam Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam Uyda uymak, tobada kıymak, müşte beş olda şak can Düzkayım min sanduğaş sen koyan Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam can Düzkayım min sanduğaş sen koyan Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam Aygül Bariyeva'dan kengеш, tavuşығыз матур шишта болсын үшін шәйні бал белән эчәргә кирәк. Шулай ук дәваланган вакытта лимонлы шәй организм өчен бик тәгын файдалы дип уртаклашты җырчыбыз. Менә шулай дуслар, матур тавышлы һәм сау сәламәт буласыгыз килсә, бал белән лимонлы шәй ичегез. Gönlüm
şökemin tuyabız uzağım mürlep aylar yıllar mizgiller Yaşı anlayıp şul biz mengelik tügüller uzağım mürlep aylar yıllar mizgiller Yaşı anlayıp şul biz mengelik tügüller Dostlar bilen, tuğan bilen bir kadirlep vakıtını Yaşıgalı dünyalarda bülüp koydu şotlıkны Uzağım birlep aylar yıllar mizgiller Yaşı anlayıp şul biz mengelik tügüller Uzağım birlep aylar yıllar mizgiller Yaşı anlayıp şul biz mengelik tügüller Yaşı anlayıp şul biz mengelik tügüller Biz mengelik tügüller Дилә Нигъмәтуллинга кунакка барсагыз, төрле тәмдәге шәйләр эчә алачаксыз. Кара җиләге карлыган, корица, яшел шәй, өйдә барысы да бар. Ләкин мин кара шәй яратам ди җырчы. Дилә шәй ясыйтыр, мин кунакка шәй эчәргә киләм. Барали, сен анда күзетәләр. Көзгümнән инде бик күптән Елмаюлар нуры китми Йөрәк моңа тулы гашык була Тик син диеп яши Мин кайнар кочагында Онытам барында Синең яныңа коштай очам Белсәң иде җаным Шундый сагынам Шундый яратам
Рамил Хайретдиновның иң яраткан ишемлеге шәй. Аны бер нәрсәгә дә алыштырмыйм. Гомумән, Рамил фикеренчә, чын татарлар шәй генә эчәргә тиеш. Белдегезме? Татар җанлы егет өчен тавышларны 1320 номерына юлларга онытмагыз. Борын заманда түгел, 21 гасырда яшәгән ди бер егет. Казан арты, Кырлайда ук дисезме? Юк шул, нәкъ Казан үзәгендә. Институтта укыганда ук, яшьтәшләреннән гыйлеме белән аерылып торган бу егет китаплар укырга яраткан. Әкият сөйләп йөрмәсә дә, әкиятләргә бик ышанучан булган. Әллә шугамы, әллә башка сәбәпләр аркасындамы, ул китапханәгә эшкә урнашкан. Киштәдәге бер китапны калдырмыйча, барысын да укып чыккан. Хәтта күбесен яттан да белгән. Көннәрнең берсендә ул әле моңарчы кулга алынмаган, китапханәдә бер исемлектә дә булмаган китапка тап була. Сәйер китап булып чыга ул. Укып та, карап та булмый. Ләкин белем йортларын югары билгеләр белән тамамлаган егет җаен тиз таба. Аның эчтәлеген белү өчен бу әкияттә яшәп карарга кирәк икән. Анда яшәүләре бик рәхәт. Zınatırını məhəbbət kütkənləri Məhəbbətin tabalmışa var gümür itkenləri Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ O ərsiz yigitni Kişikməsdən zindanğa zatığız Yaş geliş yalğızgına dünyanı kütkenleri Məhəbbətin tatmışa dünyadan kitkenleri Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Əgər də Birer tılsım bilen mini şok kıttıralsan, kızımını sana verem. Patşadan mundu əmir alıb, yigit xafağa düşə. Әкият бит бу дип, үзен тынычландырып та карый. Шулай булып чыга да, монда нәрсә генә эшләсәң дә, барысы да кулдан килә бит. Күңеле үзенә урын таба алмыйча, патша кызын сагына. Таң аттыгына дигәндә, башына бер уй килә. Сөйләп китимме? Юк, туктале. Үз күзләрегез белән күреп калыгыз. Аннары булмаганны сөйләмә дип, теңкәгә тиярсез. Malla bulur var da bulur məhəbbət tabılır mı? Məhəbbətsiz bu dünyada yaşav rahat bulur mu? Var şulusları var ələ, dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ, dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa yaşav kişi var ələ Yaşav kişi var ələ Var şulusları var ələ Dünya kimgə tar ələ Mal mülkəti bunları bulsa
yaşav kişi var hele. Mal mülketi mullanı bulsa yaşav kişi var hele. Mal mülketi mullanı bulsa yaşav kişi var hele. Mal mülketi mullanı bulsa yaşav kişi var hele. Миңа яңа пешеп чыккан кахва исе ошый, ул аппетитны да булдыра, йокыдан да уятады Илнар Сабирҗанов. Ләкин егет шулай ук чәй дә эшкәли икән. Илнар Сабирҗанов өчен тавышларыгызны 1320 номерына юлларга онытмагыз. Сыман, бар жер шарын, барлығы ғаләмнің. Сен елмайсаң, жылы жилер исер, иркелерлер сыйпап шешімнің. Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі. Сен елмайсаң, мен абек көңілін, нұрлы қияш, назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі. Yılmaysan min abi көңілін, нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Көкні ярып, құшлар ұшқан шақта, толқынлана деңгіз сулары, гүя ярға хисләр ташып тұрам, еске алсам бірге шақларны. Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі. Сен елмайсаң, мен абек көңілі, нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі. Сен елмайсаң, мен абек көңілі, нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Күннәр яшьлек узып бара, карамый мин узган елларга. Алда юллар алар үргә аша, син елмаеп чыксаң каршыма. Әйдәле елмай, елмай, елмай әле. Син елмайсаң, мен абек көңілін, нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі. Сен елмайсаң, мен абек көңілі, нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі. Сен елмайсаң, мен абек көңілін, нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Әйдәлі елмай, елмай, елмай әлі. Сен елмайсаң, мен абек көңілін, нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Нұрлы қияш назлап жылытқандай, шатландырсың бәғір кәйім мені. Шатландырсың бәғір кәйім мені. Зинирә белән Ризат Рамазановлар каты сөтле чәй эчәргә ярата. Башта өйләнгәнче Ризат сөтсез эчә торган була. Сөтле чәй эчәргә Зинирә өйрәтте ди ул. Кахваны йокы туймаганда гына эчәбез дип уртаклашты безнең белән җырчылар гаиләсе.
Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта биклен. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, зеңнера қойтқан бет? Қойсы зеңері? Ғазим Мабыр қызы, жүршіға оқу қозанда. Ерте қатырлайым яны? Николап собайында отыра. Гитарың олда кеттік. Сан кеттік? Чулпан Юсупова йокыдан уяныр өчен генә кахва эчә. Гадәти тормышта кафега барса да, дуслар белән очрашканда да чәй эчәргә ярата. Чәй яратучы Чулпан Юсупова өчен тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Аның коды сезнең экраннарда.
Сөмбіл Билалова лимонлы шәй ішерге ярата. Андый шәйне бал белән ішсәң, тел йотарлык була ди җырчы. Әле табында чыжлап торган, табада кызган кыймаклар да булса Сөмбіл икеләтә тәмле булачак. Экраннарда 3-нче урын иясе. Sağınadım dip Allah'sın kışıp kına Emmini şoşı şotlağımdan yerimin ışıp kına Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Yanlarımda bulmağanda Sin her vakit uyumda Sin vitaminim yüreğimde Suyu diyen jırımda Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Sin ul meni turmushimda bek baxtli etuvchi Menim bilan zo'r yo'llardan birga porlab o'tuvchi Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Para elle, para mina Para elle, para mina Para elle, para mina Yaratıp kına para Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Sizesin mi canlı kayın Mehabetke yukarı Mehabetke yukarı Чираттагы резидентларыбыз Альбина Килдиярова белән Илнур Юламанов. Әлеге гаиләдә Альбина нинди шәй, кахва ясый, шуны эчәләр. Илнур алай миңа сөтле, сөтсез, миңа кахва кирәк дип сорамый ди хуҗабикә. Аларның коды 190. Икенче урынны яулаучы клипны каршы алабыз. Жерде тұрмыш олай құрылған Құдай бабай бізге парлар жиберген Ұшырашсынар, табышсынар, яратышып қавышсынар Бәхетлері өз қолында деген Той, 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 тәрәзәңні ашып қой Той құты кірсін әр бір үйге Tilaklarını aytıp koy Yürekler tipsin мәңгі бірге Toy, toy, toy Tərəzənni açıp koy Toy құты kірsin hər bir үйге Toy, toy, toy Tilaklarını aytıp koy Yürekler tipsin мәңгі бірге
Кырлар җибәргән Сине минеке җаным диеп Мин синеке ярым диеп Яшәгез сөеп сөелеп дигән Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй Туй коты керсен һәрбер өйгә Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй Туй коты керсен һәрбер өйгә Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Туй, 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 тәрәзәңне ачып куй Туй коты керсен һәрбер өйгә Туй, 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 теләкләрен әйтеп куй Йөрәкләр типсен мәңге бергә Йөрәкләр типсен мәңге бергә Лешам сені капучино ярата икән, өстендәге кубогы гына ни тора ди кызчык. Аның белән килешми булмый. Хуш исле капучино өстендәге кубокка рәсем дә ясасалар, кәеф тә күтәрелә. Ли өчен тавышлар юллагыз. Сезнең экраннарда беренче урын иясе карыйбыз һәм котлыйбыз. Тавышын йөрәк назылла миңа нурлы кояш күзләрең өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең сине уйлыйм мин көмешем бит син бәгырем син бәгырем Бергә булыйк, сине уйлап янам мин Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин Хыялымда, жан қойымда, тіләктә сөюімні юғалтмамын, сақлармын мин йөрәктә сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем бергә булыйк уйлап янам мин Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин Сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин Сине уйлап янам Bugün пәнҗишәмбе, иртәгә җомга, аннан соң
Дөрес, яллар. Ялларны көткәннәргә сабырлык теләп, мин Айрат Ильясов бүгенге сезнең белән саубуллашам. TMTV каналының рәсми сайтында һәм 13:20 номерына топ клип дип башлап, җырчының кодын юлларга онытмагыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.